Афганстан Республикасында шекленген совет гаскәрләре составында төрле елларда районнан 128 райондашыбыз хәрби хезмәт юлын үтә. Алар арасында Илгиз Шириев табыла. Ağaçlarının başını kessәң, төбе кала. Төпләренә утlar яксаң, көле кала. Әдәмнәрнең жаны шахид китсә, жыры кала. Эше кала, эзе кала. Кылган изгелеге кала. Район советы башкарма комитеты исеменнән һәм шәхсән үземнең исемнән әйтәсе килә, менә бүгенге чараны оештырган һәм инде безнең оештыруны кабул итеп килгән афганчыларга, афганчылар хәрәкәте дә тупланган безнең афганчы егетләребезгә. Чыннан да без инде даими карап барабыз. Безнең районда гына инде без һәр 10-дән артык шушындай элмә тактаны куйдык. Тормыш иптәше Гөлүсә белән 4 балага гомер бүләк итәләр, ләкин язмыш аларга тигезлектә гомер кичерү бәхете генә бирмәгән. Балаларны бергәләп үстерү, аларның уңышларына сөенү урынында бүген Илгиз абый салкын җир куенында ята. 2007 елда авыру көчәеп аны аяктан йыга. Бер вакытта да Афган сугышы турында сөйләргә яратмады. Мин күргәнне берәү дә күрмәде инде. Аны белү кирәк түгел сезгә дидер инде. Бик түгел, бик чиста, бик төгәллекне ярата иде. Техникаларны бик чиста тота иде инде. Балаларны бик ярата инде. Илгиз Шириевның нәселен дәвам итүчеләр калды. Эше калды, эзе калды. Аны хөрмәт итеп җыелучыларның күп булуы сөендерә. Башка район шәһәрләрдән дә шактый кеше килгән. Афганчылар бердәмлек дигән төшенчәгә тап кундырмыйлар. Аларның ифрат дәрәҗәдә шушлай дус ярдәмчел булуы сөендерә. Барлык чыгымнарны үз өсләренә алып, вафат булган сугышчан дусларның йортларына истәлек тактасын кую, алга таба да дәвамлы булачагына шигебез юк. Еллар узган саен Афган сугышы тарих битләренә кирип барса да, безнең күңелләрдә Афган сугышын үз башыннан кичергән, анда яу кырында дусларын югалткан, бүгенге көндә инде чәчләренә чалкынган 50 белән 60 яшь арасындагы Афган сугышы ветераннары үзләренең яшьләренә кайтып искә алып, анда булган хәлләрне сөйләшеп, аралашып, яшәү рәвеше белән үзләренең күңелләрен юаталар. Это событие знаменательное, нужное для и подрастающего поколения, так же, как и для нас, ветеранов, которые прошли Афганистан. Память будет жива, пока мы живы. Әлеге чараның төп спонсорлары булып, шушы Шириев Илгизнең бергә хезмәт иткән хезмәттәшләре тора. Ул үзебезнең райондагы Кызыл Йолдыз ордены кавалеры Шарипов Майс Муллахметович, икенчесе Карамалда туып үскән, бүгенге көндә Чаллыда яшәүче Каримов Назим Нагимович һәм Бөгелмәдә яшәүче үзебезнең Иске Әлмәт авылы егете Садыков Илсур Шакировичлар. Тантана төстә Әлмәт Октан ашканнан соң Тукай, Минзәлә, Октаныш районнарының хәрби хәрәкәт ветераннары җәмәгать оешмалары рәисе кунакларга үзләренең җылы сүзләрен җиткерде. Илгиз Шириевның бергә хезмәт иткән сугышчан дуслары Мөслимнән Майя Шәрипов, Азнакайдан Хәлил Минхаҗев, Баулы шәһәреннән Раушан Сөләйманов классташлары мәрхүм турындагы истәлекләр белән уртаклашты. Менә өйләндем, менә дүрт баласы калды инде кайткач. 88дә балага туды, 87дә кайтты. Ana uyama jalan yok indi. Bundan metem tuşunu min jalayım diyeceğim. Kendine taşala bitirince iyi dedi. Min berezim bala bilen durmayın, berezim durun. Мондай такта кую зур әһәмияткә. Чөнки бу балалар өчен дә, зурлар өчен дә зур тәрбия өлеше булып тора. Чөнки менә укучылар да күрә моны. Араны белмәгән кешеләр дә күрә, белмәгән укучылар да күрә. Бу Афган сугышы турында нәрсәләр аңлыйлар, нәрсәләр беләләр. Бу гомумән тәрбия чарасы булып тора, яшь буын өчен. Афганчылар бүләк итеп алып килгән канәфер чәчәкләрен Әлмәт Окта алдындагы махсус урынга Илгиз абыйның өстәл өстендә торган сурәт алдына куйдылар. Чарада район башлыгы орынбасары Азат Әхмәтҗановка, районның яшьләр белән һәм спорт бүлеге җитәкчесе Илшат Ябаров, Майя Шәрипов, Алмаз Солтановка, Координацион советның рәхмәт хатлары, Илсур Садыковка район башлыгының мактау грамотасы тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.